Еш буына патриотик рухта тәрбияләү, белем бирү учрежденияләренең укыту программасына кертелгән мөһим юнәлешләрнең берсе. Совет заманында да мәктәпләрдә үсеп килүче буынны хәрби патриотик рухта тәрбияләү эше актив башкарылган. Бу эшчәнлек бүген дә тергезелә. Шушы максаттан чыгып, мәктәпләрдә Зарница уены оешкан төс алды. Матур традицияне дәвам итеп, быел да февраль айы дәвамында районның гомум белем бирү учрежденияләре арасында Зарница хәрби патриотик уены оештырылды. Ә инде 19 февраль көнне югары яркәйдәге физкультура сәламәтләндерү комплексында уенның финал өлеше үтте. Анда финалга чыккан 8 команда үзара көч сынашты. Хәрби уен программасы яшь җилкенчәкләрнең җитезлеген, уяулыгын, ихтыяр көчләренең ныклыгын сынарга мөмкинлек бирде. Строй белән йөрү, строй җырын башкару, байрак белән таныштыру, химик оружиегә каршы саклау комбинезонын кию, автоматны сүтү, кору, тактик уен кебек хәрби биремнәрне, викторина сорауларына уенда катнашучылар зур теләк һәм осталык белән башкарды. Прямо. Gerek çıkar ya. Әлбәттә, уен булгач, җиңүче һәм җиңелүче булуы гадәти. 4нче ел рәттән 1нче гимназия укучылары беренчелекне кулларыннан ычкындырмады. Пьедестальның иң югары баскычында урын алды. Түбән Яркәйдәге лицей белән Кушбакты урта мәктәбенең җыелма командасы 2нче урынга, Югары Яркәйдәге 4нче урта мәктәбе укучылары 3нче урынга лаек булды. Барлык призлы урыннарны яулаучылар мәгариф бүлегенең почет грамоталары белән бүләкләнде. Айгөл Муллаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.